Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Лина Хисматуллина, хәерле кич. Балалар бакчасыннан кинәт хастаханәгә 7 яшьлек кызлар дару белән агуланган. Кибетләрдә онлайн кассалар булу мәҗбүри. Сату өлкәсендәге үзгәрешләр кемнәргә кагыла? Мне вот нравилось кататься быстро на таком КамАЗе. 7 яшьлек Риназның хыялы 8 көн эчендә тормышка ашты. Гөз бистәсендә урнашкан 13-нче балалар бакчасыннан 2 кызны хастаханәгә китерәләр. Төш алдыннан тәрбияче балаларның үз-үзен тотышлары сәйр дип ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәтен чакырта. Медицина хезмәткәрләре киткәч, полиция бакча территориясендә дарулар таба. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 7 яшьлек кызны агулану билгеләре белән Кама балалар медицина үзәгенең реанимация бүлегенә китерәләр. Берничә сәгатьтән соң шул ук төркемнән икенче баланы китерәләр. Икенче кызның хәле бераз җиңелрәк була. Бүген балаларның сәламәтлегенә куркыныч янамый. Девочка, которая поступала к нам в более легком состоянии, сегодня после обеда была выписана домой на амбулаторное наблюдение врачей и педиатров. Вторая, которая была более в тяжелом состоянии, получает сегодня пока лечение, состояние средней тяжести пока у нее, поэтому пару дней еще будет у нас. Тәрбиячеләр балалар бу даруларны я урамнан тапкан, я өйдән алып килгәнди. 26 ел бакчада эшләгән Фәрида Суфьянова бу хәлгә әле һаман да ышанып бетә алмый. Я обычно детям говорю: дети, на прогулке ни конфетки им не брать, ни жвачки в рот. Все время говорю: да, дети, все время говорю, да. Если кто в рот что-нибудь берет, бегом ко мне бегите, потому что дыхательные пути помогут попасть. Я всегда этого боюсь. Может быть, кто-то обронил нечаянно. Бывает же и бабушки, дедушки ходят, вдруг из кармана выпало. Кесәдән төшеп калганмы, юкмы, моны тикшерүчеләр ачыклаячак. Иртән тәрбиячеләр бакча мәйданын йөреп чыгарга һәм анда булган ят предметларны тикшерергә тиеш. По указанному адресу выехала оперативная группа, был проведен осмотр места происшествия. Действительно, на территории были обнаружены упаковки от таблеток сосов девочек. Они пояснили то, что употребили данные препараты. Даруларны экспертизага җибәргәннәр, күзәтү камераларындагы язмаларны өйрәнгәннәр инде, учреждениедә эшләүчеләрдән сорау алганнар. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Татарстан президенты ярдәмчесе Наталья Фишман кабаттан Чаллыга киләчәк. Ул шәһәрдәшләр белән Чаллы паркларын төзекләндерү турында сөйләшәчәк. 17 мартта энергетик мәдәният йортында Тукай ярбын төзекләндерүнең икенче чираты турында сүз алып барачаклар. Очрашу кичке 7дә узачак. 18 мартта 19 мәктәптә исә Шишкин бульварын төзекләндерү проекты буенча фикер алышачаклар. Битараф булмаган шәһәрдәшләрне көндезге 12дә көтеп калалар. Исерткеч эчемлекләр сатыла торган барлык кибетләр дә 31 мартка кадәр яңа касса аппаратларына күчеп бетергә тиеш. Эшмәкәрләрнең нибары 2 атна вакыты бар. Башка товар сатучы кибетләргә исә 1 июльгә кадәр вакыт бирелә. Бүген шәһәр идарәсендә эшмәкәрләр белән салым инспекциясе вәкилләре әлеге үзгәрешләр хакында сөйләште. Рөстәм Фазуллин онлайн кассаларны беренчеләрдән булып сатып алган. Ул азык-төлек белән бер рәттән сыра сату белән дә шөгыльләнә. Шуңа ашыгырга мәҗбүр булган да инде. Эшмәкәрләргә яңа касса сатып алу гына түгел, кибеткә интернет кертү, аппаратларны теркәү өчен дә акча чыгарырга туры килә. 1 апреля начнутся штрафные санкции. Если мы не поставим, то это дороже выйдет. Сами же видели, 30 тысяч штраф. Как раз 30 тысяч выходит. Единственное, побегать надо, все. Онлайн кассаларның файдасы шунда: салым идарәсе хезмәткәрләре сәүдә нукталарын даими тикшерүләр белән бүтән борчымаячак. Чөнки яңа кассалар сату алуга бәйле барлык мәгълүматлар белән дә танышу мөмкинлеге бирә. Үзгәрешләр беренче чиратта исерткеч эчемлекләр сатыла торган кибетләргә кагыла. Әйтик, элек сыраны кассасы да сата ала иделәр. Бүгенге көндә хәтта кечкенә кибетләрдә дә онлайн касса урнаштырылырга тиеш. Розничная продажа алкогольной продукции и розничная продажа алкогольной продукции, в том числе пива, напитков на основе пива, сидра, пуаре и медовухи при оказании услуг общественного питания осуществляется с применением контрольно-кассовой техники. Эшмәкәрләрнең күбесе онлайн кассалар урнаштыру өчен бирелгән вакыт чиген узынайтырлар дип өметләнде. Тик өметләре акланмады. Шул сәбәпле онлайн кассаларга бүген чират дилбегә буе. Аппаратлар вакытында урнаштырылмаса, эшмәкәрләргә 30 000 сум күләмендә штраф яный. Райнур Әгләмтинов, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Томашачылар үзләрен борчыган сорауларны 51-31-31 номер аша җиткерә ала. Кайнар элемтә телефоны тәүлек буена эшли. Соңгы хәбәр Яңа шәһәрнең 2нче комплексында яшәүче Флора Алиуллинадан килеп иреште. Ул үзе дә, улы да инвалид, хәрәкәт итү авыр. Ишек алдында тротуарга куелган машиналар өйгә кергәндә зур киртә булып тора ди пенсионер. Кичә гаилә ач торган өчен кибеткә кадәр барып җитә алмаганнар.
Вот эти, смотрите, баллоны же, машины больше не заезжают. Вот эти баллоны, если снимали бы, машины вот сюда поставили бы. Сюда не залезли бы они. Я каждому машину, конечно, ставить ей надо, но и нам надо. Нашар юлларга һәм бозлавыкка халык контроле порталында дозарланалар. Берничә хәбәр 58 һәм 59 комплексларга кагыла. Әхмәтшин урамына таба илтүче сукмакны трактор белән чистартканнар. Хәзер анда шуалык барлыкка килгән. Комплекста яшәүчеләр бу хәлгә өйрәнә башладыгы инде ди. Деваться больше нигде, кругом не хочется ходить. Ну, сейчас вот подтаяло, так все, а так-то. Ну, сейчас вот уже нормально, в общем, становится, по нашим понятиям. Шаллада 600-дан артык гаилә имин булмаганнар исемлегендә. Аларның саны артканнан арта бара. Полиция хезмәткәрләре даими рәвештә мондый гаиләләрне тикшереп тора. Беренче чиратта балаларның яшәү шартларына игътибар итәләр. Нәрсә ашыйлар, нәрсә кияләр, ни белән шөгыльләнәләр. Белгечләрне күбрәк шул сораулар борчый. Что пили? Вот здесь пьете прилетно? Нет. Вот, извините, мои дорогие, значит, вы должны что делать? Вместо того, что водку пить, за детьми смотреть, во-первых. Во-вторых, эти деньги надо не водку пить, а оплачивать квартплату. Балаларның ата-аналары исерткеч эчемлекләр белән дус булуларын яшерми. Бүген дә бүлмәченнән арактан кып тора. Ике баласы белән берлектә ир белән хатын бер бүлмәдә көн күрә. Икесе дә җирле торак коммуналь хуҗалыгында урам себерүче булып эшлиләр. Торакны вакытлыча яшәргә эштән биргәннәр. Эшләгән акчалары коммуналь түләүләргә генә җитә. Балаларга кием алырга да акча калмый дип зарлалар. Посмотрите, тараканы у вас здесь. Немножко шпаклевать, и чтобы девочкам приятно было в ванной ходить. Вот я вам это срок даю. Через месяц приду, чтобы блестел везде у вас. Здесь, между прочим, у вас это закуска. Это что такое? Хреновина-то детям, наверное, нельзя. Сегодня что это готовили? Макароны приготовили. Макароны какие? Хорошо, макароны. Әлеге гаиләне узган ел гына исәпкә бастырганнар. Балалар өйдән качып китә башлаган. Әти-әнисе янына кайтуга караганда төнгә кадәр урамда уйнауны өстен күргәннәр. Полиция хезмәткәрләре аларны өйләренә кайтарган. Вот я задерживалась на работе, вот им охота было погулять. Ну, там двери не ключом открываются, а так вот, ну, как щеколда или как там. Они начали уходить в 47-й комплекс. Постоянно начала милиция приводить их домой. Дашага 11 яшь, хәзерге вакытта 4-нче сыйныфта укырга тиеш. Гаиләдәге мәшәкатьләр аркасында быел мәктәпкә бара алмаган. Көне буе өйдә энекәше белән утырырга мәҗбүр. Андрейны балалар бакчасына йөртергә әти-әнисенең мөмкинлекләре юк. В садик ходишь? Сколько тебе лет? Ты не знаешь, сколько тебе лет? Нет. Почему? А сейчас пошли лето. У вас ребенок не устроен? Да, что умеешь считать до 10? Алфавит знаешь? Нет. А, Б, В. Я на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 умеешь считать, да? А ты какие-нибудь книжки, может быть, читаешь? Нет? Не умеешь читать? Только могу картинки я создать. Ата-ана исерткеч эчемлекләр белән мавыкса, балалар өйләреннән качып киткән очракта мондый гаиләләрне исәпкә куела. Ярты ел дәвамында уңай якка үзгәрешләр күзәтелсә, аларны учеттан төшерәләр. Әмма мондый очраклар бик сирәк күзәтелә. В худшем варианте это выходим совместно с отделом опеки и попечительства на лишение родительских прав родителей, привлекать к административной ответственности, это 5.35 Административного кодекса Российской Федерации, это ненадлежащее выполнение своих родительских обязанностей. Также можно привлекать к уголовной ответственности по статье 156 Уголовного кодекса Российской Федерации, это ненадлежащее выполнение своих родительских обязанностей, сопряженной жестокостью. Сентябрьдә Андрей 1-нче сыйныфка укырга кергә, адашу укуын дәвам итәргә тиеш. Полиция идарәсе балаларга мәктәп формасы, язу-сызу кирәк-яраклар алып килде. Бу шәһәрдәшләрдән бүләк авыр хәлле гаиләләргә ярдәм итәсе килгән кешеләр бүләрен эчке эшләр бүлегенә алып килә ала. Райнур Агләмтинов, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген Казан Изге Ана иконасына багышланган ширкәү төзелеше яңартылды. Бина 27-нче комплекста төзелә. Кышын суык булганга күрә төзелеш эшләре кыйммәткә төшә. Шуңа күрә эшчеләр туктап торган. Көзен исә храм түбәсенә беренче купол урнаштырганнар иде. Быел ширкәүнең нинди үзгәрешләр көтә? Бөтен сюжетта. Озакка сузылган яллардан соң эшчеләр янәдән төзелеш сезонын башлады. Бүген бригада мәйданны әзерлек карны чистарта. Храм төзелеше 5 айга туктатылып торган иде. Бабушки много ли денег? Они молодцы, прихожане у нас
там кто-то с пенсии отщипнет, сколько можно, бабушка может, что она, если нам здесь нужны миллионы, то там собрали, там, может, 1200-300, и то хорошо, это тоже деньги. Хәзер төп бурыч бинаны ябып өлгере бу очракта бирегә җилдә явым төшемдә үтә алмый. Түбәне япкач купол урнаштырасы була. Бәлки эшчеләр кыңгырауларны да куеп өлгерер. Бу әле планда гына, төзелеш эшләре турыдан-туры финанс чыганакларына бәйле. За этот период все монолитные работы, которые здесь на храме, предстоит сделать. Ну, это каркас, основной каркас, несущий каркас здания, это будет монолитные участки, чтобы купол на нем стоял. Төзелешне тәмамлар өчен 30 миллион сумга якын акча кирәк. Иганәчләрдән ярдәм аз. Республика банклары белән килеп чыккан проблемаларда тәэсир иткән храмны төзү 6 елга сузылды. Әлеге эшләрнең 80% гына тәмам. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Біреулер хыяларының шынға ашуын еллар буена көтсе, икенчеләрнең теләкләре 8 көн эчендә шынға аша. Шундый кыска вакыт эчендә кечкенә Риназ да теләгенә ирешә. Новый поселогында яшәүче 7 яшьлек Риназ КАМАЗ йөк машинасында йөрисе килә дип хат яза. «Мечтай со мной» хәйрия проекты исә бу хыялны тормышка ашырырга алына. Риназ әлеге спорт машиналарын шынлыкта беренче тапкыр күрә, бу юлы ул хәтта механиклар эшендә күзәтте. Алар детальләрне төзекләндерәләр, моторларны алмаштыралар, йөк машиналарын чираттагы ярышларга әзерлиләр. Риназны 2 тапкыр Ралли Дакар чемпионы Эдуард Николаев каршы алды. Алар бергә легендар йөк машинасында йөрде. Отправляемся в путешествие. Юл йөрү кагыйдәләрен бозмыйча гына Риназ һәм Эдуард Николаев берничә чакрым ара үтте. Бер дә курыкмадым ди Риназ. Мне вот нравилось кататься быстро на таком КАМАЗе. Ну, я вот с папой катался один раз на газике. Продавали навоз мы с ним. И тогда решил покататься на КАМАЗе. Грузовик спортивный, и на нем едешь уже 30 км в час и уже быстро. Поэтому машина спортивная. Мы ехали, я разогнался до 80 км. Вот, показал ему и маневренность автомобиля, и торможение. Конечно, очень он был удивлен. Вот, ему очень понравилось. Риназга танылган алтын бедуиннарны күрсәттеләр, легендар йөк машиналарының модельларын бүләк иттеләр. «Мечтай со мной» дип аталган республика күләм проект ярдәмендә 20 авыру баланың хыялы шынга ашкан. Мы реализовывали в том числе День лидера для ребенка, когда мальчик маленький из Нижнекамска на день стал мэром города Казань. Он провел ряд совещаний, дал указания клубу «Рубин», представителем которого является Ильсур Айсмешин, и дал напутствующие слова, после чего они выиграли, что немаловажно. Вот. Также мы сажали девочку за штурвал самолета. Риназның хыялы тормышка ашты. Малай һәм аның әти-әнисенең төп хыялы сәламәтлек. Көчле авыру аркасында Риназның бер күзе күрми, икенчесенең дә күрү сәләте югала бара. Гаиләнең әлеге хыялы да тормышка ашар дип өметләнәбез. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә еш күрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.